почему все не так? Вроде все как всегда. То же небо, опять голубое, тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Мне теперь не понять, кто же прав был из нас в наших спорах без сна и покоя. Мне не стало хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя. Мне не стало хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя. Он молчал не впопад и не в такт подпевал, он всегда говорил про другое. Он мне спать не давал, он с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя. Он мне спать не давал, он с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя. То, что пусто теперь, не про то разговор. Вдруг заметил я, нас было двое. Для меня будто ветром задуло костер, когда он не вернулся из боя. Для меня будто ветром задуло костер, когда он не вернулся из боя. Нынче вырвалась, будто из плена весна, по ошибке окликнул его я: друг, оставь покурить. А в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. Друг, оставь покурить. А в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. Наши мертвые нас не оставят в беде. Наши павшие, как часовые, отражается небо в лесу, как в воде. И деревья стоят голубые. Отражается небо в лесу, как в воде. И деревья стоят голубые. Нам и места в землянке хватало вполне. Нам и время текло для обоих. Все теперь одному, только кажется мне, это я не вернулся из боя. Все теперь одному, только кажется мне, это я не вернулся из боя. Стихами и историями никто
Urap karlar külle kıştığımızın yolların Şansın itecil tuzbıta biz pıngıravın arın Biz pıngırav kimizimler uylada dinin kapta Dinin kapta mı uylarım yaşlıkke alıp kaytar Uylada Urap karlar külle kıştığımızın yolların Şansın itecil tuzbıta biz pıngıravın arın Biz pıngıravın arınıza ütkennin savunları Ureşüller kavuşular bayrı kutsamışları Ütkennin Снова мы оторваны от дома, снова между нами города, взлетные огни аэродромов. Здесь у нас туманы и дожди, здесь у нас холодные рассветы, здесь на неизведанном пути ждут замысловатые сюжеты. Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. Ты поверь, что здесь издалека многое теряется из виду.
Тают грозовые облака, кажутся нелепыми обиды. Надо только выучиться ждать, надо быть спокойным и упрямым, чтоб порой от жизни получать радости скупые телеграммы. Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. И забыть по-прежнему нельзя все, что мы когда-то не допели. Милые усталые глаза, синие московские метели, снова между нами города. Жизнь нас разлучает, как и прежде, в небе незнакомая звезда светит, словно памятник надежде. Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. Дус ишләре күп булса, дуслары белән бүлешә, күңеле ташып тулса. Дуслык бит ул бер-береңә тугрылыктан ярала. Еллар кичкән дуслар кайчак бер мизгелдә тарала. Кадерләр өчен гомерне күңелең иркен булсын, яныңдагы шын дусларың артыңда да дус булсын. Кадерләр өчен гомерне күңелең көлеп торсын, яныңдагы шын дусларың артыңда да дус булсын. Дуслар табу авыр түгел, саклау кыен белән. Якын күргән дуслар кайчак борыла арка белән. Гомер юлларын кичкәндә дусларың ылы терәк. Бер-береңне аңлар өчен дуслар тиң булу кирәк. Кадерләр өчен гомерне күңелең иркен булсын, яныңдагы шын дусларың артыңда да дус булсын. Кадерләр өчен гомерне күңелең көлеп торсын, яныңдагы шын дусларың артыңда да дус булсын. Кеше үзен кирәк тоя, дус ишләре күп булса, дуслары белән бүлешә, күңеле ташып тулса. Гомер юлларын кичкәндә дусларың ылы терәк. Бер-береңне аңлар өчен дуслар тиң булу кирәк. Кадерләр өчен
Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мехрибан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Газиз халкым, мөхтәрәмә Рима Амировна. Бүген бу җыенда төшеп диңгезгә күп итеп инҗеләр алдык. Инде гамәл өчен барысында күңелгә салыйк. Һәм сүз башында Башкортстан җиреңне үбеп дидек дұғалар гәүһәри һәм дахи булсын дип сәнәләр җәүһәри дип дұғалар кылмактамын. Газизләрем, борынгы гарәп мәкале. Адам баласы үзе белмәгәнне инкар итәр. Хатта аңа каршы чыгар. То есть человек отрицает и враждует с тем, чего не знает. Бүген тел мәсьәләсенә кагылдык. Әлбәттә, безнең сөйкле оныкларыбыз, балаларыбыз инде туган телне белмәсәләр, белегез, нәкъ шушы гарәп мәкалендәге кебек туган телне инкар итәчәкләр, каршы чыгалар, өйрәнмәячәкләр һәм аның өчен тары бер теге чаклыда тырышмаячаклар, аңа ярдәм итмәячәкләр. Чөнки ул аны белми, ул гына да түгел, ул аның дошманы була. Менә тарихи хакыйкать шулайдыр. Инде шушы сәгатьләр эчендә бик күп тәҗрибәле акыл ияләренең сүзләрен йөрәгемә салдым. Менә мәсәлән берсе гади генә Кайгы районыннан килгән укытучы теленә сандугач кунган диярсең. Чөнки ул үзенең эшен яхшы белә. Шуның өчен ул аны яхшы итеп, безнең йөрәкләребезгә һәм җилекләребезгә төшәрлек итеп сөйли. Мәгълүм, яһудиләрнең баш каласы Иерусалим дип хыяллансалар, инглизләр Лондон диләр, французлар Париж диләр, әрмәниләр Ярабан диләр, руслар әлбәттә Москва диләр. Һәм татар халкы да үзенең мәгънәви баш каласы Казан дип хыялланып гомер кичерә. Бу хакыйкать. Башкортстан татарлары әлбәттә Башкортстанда яшәп, китапларында Казан баш калабыз диләр икән. Әлбәттә бу дөрестлек, бу хакыйкать. Ләкин бит иҗади карасаң, яратып карасаң, дөнья матур. Казан да матур, Уфа да матур, Ереван да матур, Париж да матур. Бу матурлык төшенчәсенә багылы туганнар. Башкортстаныбызда, Аллага шөкер, хәзер Башкортстан тарихы укытыла. Аннан укып бөтен нәрсәне дә белеп була. Һәм татар теле, әдәбияты, китаплары, ул шын китап була. Үзенең оясында чыккан китаплар гына әйтәләр бит, сандугач оясында сайрый дип. Менә шушы мәкалләргә караганда бу хезмәтләрдә бер фикергә лаек. Инде газизләрем, мин бүген Рима Амировна янына килеп, мин дә бер сүз әйтим әле. Ефәк белән генә бүлеп сүзләрен. Мин милгән халкым бик зур бер дәрәҗә бирде. Мин Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының президиум агзасы. Бу минем өчен бик шәрәф. Ихлас мәчетендә мин инде 25 ел хезмәт күрсәтәм. Һәм менә соңгы 4 елда инде программабыз 4нче ел китте. Балкыш исеме белән чыга. Эшләребез әлбәттә булай мактанырлык түгел, ләкин хурланырлык булмаса да, без шуңа разый. Мин туган телләрне, милләтне саклауның пайгамбәрбез өйрәткән ысулын беләм. Ул насихат. Милләткә, балаларыгызга телегезне өйрәтмәгез, динегезне дә өйрәтмәгез, телегезне, милләтегезне, динегезне сөйдерегез дигән. Менә күрәсез, сөйдерсәгез балаларыгыз һәр нәрсәне сездән дә яхшырак булып өйрәтәләр. Мин Миякә районы Баязит авылында укыдым. Минем әткәй-әнкәйләрем минем белән фақат туган телдә генә сөйләштеләр. Ләкин туган телгә мөхәббәтне минем Мөкәррәмә апа укытучым өйрәтте. Мин бүген дә аның аркасында татар теленең ларлар, гына кисәкчәләрнең дөрес язылышын яттан беләм. Шуның өчен һәр халык
үз телен яхшы өйрәнергә тиеш. Татарлар татар телен. Ә башкортлар башкорт телен яхшы итеп өйрәнсеннәр. Һәм руслар рус телен яхшы өйрәнсеннәр. Менә мин татар телен белгән өчен һәр урысны бүген ничек русча сөйләшергә кирәк икән өйрәтә алам. Һәм һәр башкортны мин ничек башкортча сөйләшергә кирәк матур итеп дип өйрәтә алам. Хатта мин башкорт телендә интервью биргәндә Баймак районында тыңлап утыралар икән. Ай, һай, бу башкортча оста сөйли, татардыр бу дип әйтәләр. Алла. Инде туганнарым, тагы да шуны өстәп әйтәм. Эшченҗә пирза курзан бер пиринҗал катизана. Мин һәр чуашны чуашчада сөйләргә өйрәтә алам. Һәм үрнәген өйрәтәләм. Мин сезнең йөрәкләрегезгә дәрт, калыпларыгызга куәт телим. Безнең Башкортстанда шундый тaqdir. Без шушы туфракларда, шушы җирләрдә Аллаһның әмре белән яшибез һәм туган телебездә безгә бүләк. Һәм моңа чаклы Башкортстанда бер асыл кошның ике канаты кебек башкорт теле, татар теле шундый югары очып матур мәдәниятләргә ирешеп килде. Ләкин бер заман бер канаты киселде. Һәм сезгә бер җан әрдешемне әйтәсем килә. Бу хакыйкатны бүген Башкортстанда шундый тизлек белән башкорт теле юкка чыга. Һәм шундый тизлек белән калышмыйча татар теле дә юкка чыга. Чөнки берсе белән берсен бастыралар, тегеләй иттирәләр, булай иттирәләр, тегеләй мәҗбүр итәләр, булай мәҗбүр итәләр, биздерәләр, исәнгәрәтәләр. Менә шуның өчен беләсезме, мәхәббәт дигән нәрсә бер телләргә, милләтләргә басылды. Менә бу бик мөһим нәрсә. Дөньяда җирләрдән күкләргә ирешкән бер көч, куәт, бер моң бар. Ул әлбәттә мәхәббәт белән типкән йөрәкнең моңы, тавышы, теле. Менә шушы мәхәббәт булса гына башкорт теле гөрләп чәчәк атачак. Шушы мәхәббәт тигезлек булса гына татар теле дә Башкортстанда чәчәк атачак. Менә димәк мәхәббәтнең әһәмияте, мөһимлеге шуннан гыйбарәттер. Мин тагы да үзебезнең Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының хезмәтенә югары бәя бирәм. Мин аны бик яратам. Рима Амировна гомерен, җанын, рухын бирә. Һәм менә сез барыгыз да алтын канатлар, алтын таянычлар булдык. Һәм ниһаят Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясы бөтен халкыбызны, республикабызның бөтен милләтләрен берләштерүче көчле бер баганага әйләнде. Һәм мин арыга тагы да Рима Амировна сезгә зирәк зиһен, камил акыл, тулы иман белән ватан, милләт, дин һәм исламият өчен бетмәс көч, сөнмәс дәрт теләп дугалар кылмактамын. Һәм дә без үз илебездә, үз өебездә, үз җиребездә яшибез, үз өебездә, үз көебез дип тагы да Башкортстаныбыз өчен я гүзәл шөкер итик, я бер дөнья тутырганчы, я бер күңел тулганчы. Шушы мәхәббәт белән, шушы аңлайыш белән генә газаплар бетәчәк, җәфалар китәчәк, бәхетле киләчәк безнеке булачак.